Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы. Жұмға күн алып келген хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырмын. Ә хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Бір ойлық сабый аш һәм ялангач ішкі эшләр идарәсендә яңа туган баласын тиешенчә карамаган анага карата җинаять эше кузгатылды. Студентлар өчен вакансиялар ярминкәсе үтте. Хезмәткәрләрне сайлаганда кемнәргә өстенлек бирәләр? Гүзәл Шихапова ачыклады. Халкыбызның безгә карата рәхмәте, мәхәббәте минемчә иң зур бүләге. Шәһәрнең иң беренче телерадиокомпаниясе туган көнен билгели. Үткән, бүгенге һәм киләчәк турында хәбәрчебез сюжетында. Шушы инде турнирда һәрбер укучы үзен кечкенә генә генерал итеп хис итә. Укучылар гына түгел, укытучылар да. Шахмат шашка клубында алар яшьләр боны турнирында көч сынашты. Татарча язышасың, әмма татарча, урысча хәлләрең ничек? Иртәгә туда пойдёшмы? Яшьләр социаль челтәрләрдә татар телендә аралаша беләме? Татар яшьләр форумында бу сорауга җавап эзләделәр. Чыгарылышыбызны бер генә кешендә бизәми торган гамәл турында сөйләүдән башларга туры килә. Ана кеше үзенең яңа туган баласын ач тоткан, сыер сөте эчергән подгузникларында 4 көнгә бер тапкыр гына алыштырган. Көн саен бала елаган тавышны ишетеп күршеләре хокук сакчыларын чакырта. Моңа кадәр хатын-кыз 2 баласына карата ана хокукларыннан мәхрүм ителгән булган инде. Хәзер аңа карата җинаять эше кузгатылды. Гаилә 23-тә 11 йортындагы фатирны арендага алып торган, үзләренә карата артык игътибар җәлеп итмәделәр ди күршеләре. Яшьләре буенча бер 30 яшендә, наверное. 30-35 яшьләрендә шул тирәдә. Булай мин күргәндә арак эчкән хәлдә күрмәдем. Бер күрдем авырлык кийинчә күрдем, бер күрдем бала белән больницадан кайттым дип әйтте. Ичмәгән ие бер нәрсә әйтә алмыйм. Хокук сакчыларын күрше бүлмәдә яшәгән гаилә чакырта, алар баланың еш елавына зарланган, сабый бронхит белән авырган шифаханәдә исәптә тормаган. Баланың тән тиресе тимгелләр белән каплана башлаган. В настоящее время ребенок находится в дом малютки. Сабый 54-нче комплекстагы балалар йортында анага карата Россия Федерациясе Конституциясенең 156-нчы маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Ул үзенең ана хокукларын тиешенчә үтәмәгән һәм кырыс алымнар кулланган. Үзенең вазыйфаларын тиешенчә үтәмәгән өчен ана кешене 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген Казан Федераль университеты бинасында студентлар өчен вакансиялар ярминкәсе үтте. Бирдә 20дән артык оешма, йөзләгән студент катнашты. Студентларга эчке эшләр идарәсендә, заводларда, кибетләрдә эш урыннары тәкъдим иттеләр. Икътисади авыр чорда тәҗрибәле белгечләргә дә эш табу авыр, әмма кайбер оешмалар нәкъ менә студентларны эшкә чакыра. Ни өчен хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Мондый ярминкә вузда ел сайын уза, чара шәһәрдә булган зур проблеманы чишүгә юнәлтелгән. Тиздән төрле уку йортлары студентлары кулларына диплом алачак. Шуңа күрә яшь белгечләргә эшкә урнашканда дөрес юнәлеш бирү мөһим. Бу очрашу вакытында алар барсы белән дә әңгәмә узып чыгалар, һәм инде төрле тренинглар уздыралар, төрле семинарлар уза, һәм алар студентлар үзләренең киләчәк эшләре турында инде төрле мәгълүматлар алалар. Икенче яктан бу ярминкәгә килгән оешма вәкилләре шулай ук нинди студентлар быел укып бетерә һәм аларга нинди эш урыннары тәкъдим итәргә була, шушы турда мәгълүмат алалар. Студентлар ярминкәдә теләп катнаша, күбесе инде хезмәткәрләр тәкъдим иткән анкеталарны тутырган. Каждый выпускник думает о том, где он дальше будет. Укып бетергәч барысы да кая эшләргә дип уйлый. Биредә анкета гына тутырасың, соңрак шалтыратабыз диләр. Ну, молодой специалист может салком. Яшь белгечнең тәҗрибәсе юк, эшкә тәҗрибәле белгечләрне генә алалар. Бу ярминкәдә махсус белем кирәк булмаган эш табырга мөмкин. Эш белән тәэмин итүчеләр уку йортында нинди аудитория икән алдан ук белеп килгән. КАМАЗ заводы, IT парк максатчан рәвештә 4-5 курс студентларын эшкә чакыра. Аларны инде будущий 4-нче курс, 5-нче курс балаларын эшкә урнаштырып, пенсионерлар эштән китеп, алар уже үзләре калып, отделларда эшне башкарып, эшли торган иттереп ясап алып барабыз. IT паркның ишекләре студентлар өчен ачык. Без һәр вакыт студентларны үзебезгә алырга, аларны практикага урнаштырырга әзер. Без дип инде ул бездә 57 зур компания, 30га якын
зур булмаган проектлар һәм аларга һәр даими студентлар кирәк. Биредә төрле оешма вәкилләре студентлар өчен түгәрәк өстәлләр, брифинглар уздырды. Оешмалар арасында югары белемле белгечләргә өстенлекләр бирүчеләр дә бар. Әмма белгән һөнәрләреңне, сәләтләреңне резюмеда дөрес итеп күрсәтә белүдә мөһим. Кайчакта дипломлы белгечләр үзләрен җитәрлек дәрәҗәдә мактамый. Бүгенге очрашу кысаларында студентларга дөрес итеп резюме төзергә, үзеңне тәкъдим итәргә дә өйрәттеләр. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар. Крашын Можина улы янындагы чүплек турында біз узган атнада сюжет күрсәткән идек. Ниһаять бирдә яшәүчеләр үз сәламәтлекләре һәм Куады елгасы чисталыгы өчен борчылмаячак. Бу хакта алдагы сюжетыбызда карагыз. Мусор все больше и больше становится. Потом, когда паводки приходят, когда все мост сносит нас, начинают этот весь мусор скидывать в речку. Крашын Можина авылы яны бер атна элек менә шундый аяныч хәлдә иде. Шүпшар 50 квадрат метр мәйданны алып торды. Урынга без экологлар белән бергә бардык. Белгечләр беркетмә төзеде. Тик шуннан соң берничә көн үтүгә шүп өемен Куады елгасы янындагы чукырга илтеп ташлаганнар. Тагын 2 көннән шүплек бөтенләй юкка чыкты, ди авылда яшәүчеләр. Вот следы даже свежие. Вот этот мусор был свален недавно. Вот таким образом убрали мусор. Весь мусор во враге, в речке. Биредә югай бер юк төзелеш калдыклары, иске спорт җиһазлары, көн күреш калдыклары. Крашын Можина авылында яшәүчеләр шүплекнең каян килеп чыгуын белми. Авылның нибары 4 йортында гына кеше яши, алар шүпшарны бирегә ташламый. Әлеге җир участогы Суксу авыл җирлегенә карый, шүплектән дә алар арындырырга тиеш. Сроки на устранение ему были даны. Шүплекне чистарту өчен 2 атна вакыт бирелде. 22 апрель соңгы көн. Хәзер территорияны шүпшардан арындыру бара. 22 апрельдә Суксу авыл җирлеге безгә язма җавап белән фотографиялар җибәрергә тиеш. Суксуда 22 апрельне көтмәгәннәр язма җавап һәм Крашын Можина авылындагы шүплек урыннан фотосурәтләр экология идарәсенә бүген үк җибәрелде. Территория шүпшардан тулысынча чистартылган. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар. Бүген бездә бәйрәм. Чаллы-Тывының 24 яшьлек туган көне. 1992 елның 15 апрелендә Халык депутатлары советы шәһәр телевидениесын оештыру турында карар кабул итә. Чаллыда беренче телерадиокомпания башында Кама аръягы төбәк-ара телевидение үз хәбәрчесе Рахман Шафигуллин торды. 24 ел элек юл ничек башланган, киләчәк хакында күзаллаулар нинди? Алдагы сюжетыбыз нәкъ шул хакта. Чаллы телевидениесында эшләгән елларын Рахман Шафигуллин үзенең тормышындагы иң бәхетле еллар дип саный. Бигрәк тә шәһәрнең беренче телевидениесының башлангыч елларын аеруча зур дулкынлану белән искә ала. Решением Президиума Набережного городского совета народных депутатов Татарской ССР номер 67 90-нчы елда бу карар кәгазьдә генә кала. Ил өчен шактый катлаулы еллар була ул вакытта һәм проектны туктатып торалар. 1992 елда Чаллы мэры итеп Рәфкать Алтынбаев сайлана. Шул вакытта Рахман Шафигуллин шәһәр телевидениесын торгызу турындагы мәсьәләне кабат күтәреп чыга. 92 елның 15 апрелендә шәһәр башлыгы тарихи документка кул куя. Алга таба эшче көчләр туплау, кирәкле җиһазлар табу җаваплылыгы өстәлә. Чаллы-Тыва телерадиокомпаниясе тарихы иске Идел магнитофоныннан башлана. Һәм беренче чиратта тегеннән аппаратура җыя башладык без инде. Йокшин дигән Сергей Йокшин дигән егет бар иде, нидан энергияны алдык станциядан магнитофон, бик искенде. Булар хәл ителә башлады. Хәзер бит чыгырга кирәк, нигә чыбыкларга дигән эшләтү урын кирәк. Һәм безгә бирделәр анда хакимиятның хәзерге вакытта анда Кропотова службасы утыраймы. Һәм анда бирделәр безгә китапхана бинасын бирделәр. Беренче майда шәһәр беренче тапкыр чыбыклы радио авызын ишетә, ә декабрь аенда тәүге телевизион тапшырулар чыга башлый. Рахман Шафигуллин үзе янына иҗади тырыш хезмәткәрләр туплый. Үзен һәм аның артыннан баручыларны Рахман Галим улы энтузиастлар дип атый. Коллектив һәм директорларның һөнәри осталыгы, тырышлыгы ярдәмендә Чаллы-Тыва бик күп бәйгеләрдә югары урыннар яулады. Иң югары бәйге ноктасы булып Чаллы телевидениесының легендар бренд исеменә лаек булуы. Әлбәттә инде алар минем өчен барсы да кадерле. Иң кадерлесе әлбәттә инде телевизор караучылар һәм радио тыңлаучыларның да халкыбызның безгә карата рәхмәте, мәхәббәте минемчә иң зур бүләк ул. 15 секунда выхода.
Бүген легендар телерадиокомпанияның башында Зөфәр Дәүләтшин тора. Үзенең хезмәт юлын ул 20 ел элек фотохәбәрче буларак башлаган. Радиода һәм басма матбугатта эшләгән. Аңа шулай ук телевизион журналистика эше нечкәлекләре бик таныш. Чаллы ТВ җитәкчесе булып алынырга тиз генә ризалык бирмәдем, ди Зөфәр Дәүләтшин. Үндесен әйткәндә озак уйладым, берничә ай булды инде ул. Карадым интернеттан нинди тапшырулар ясагар икән, нинди яңалыкларын ясагар икән. Шын профессионаллар эшли дип аңладым. Монда килгәч инде техник яктан да бөтен заманча җиһазлар дип күрдем инде. Шуңа күрә бу телекомпания, Шаллы телекомпаниясының киләчәге бик зур дип уйладым. Алла бирса, Кама буе регионның үзәк информацион центры булырга дип өметләнәбез инде. 24 ел дәвамында Чаллы телеканалы үз максатына тугры калып эшли. 2 телдә тапшырулар чыга. Көн кадагында актуаль темалар һәм объектив хәбәрләр. Барысы да тамашачылар өчен. Алар Чаллы ТВ ул беренче, таныш һәм безнеке диярлек булсын. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 24 ел дәвамында 100-гә якын тапшыру эфирга чыкты. Чаллы ТВ бүген дә шәһәрдә 2 телдә тапшырулар эшләүче бердән-бер телевидение булып кала бирә. Экраннар артында айлар буе әзерләнгән хезмәт 20 минут эфир вакытына сыеп бетә. Әмма тамашачылар бу вакыт эчендә үзенә кирәкле мәгълүмат, тәҗрибә, гыйбрәт һәм үрнәк алырга өлгерә. Максатыбыз да шул. Татар телендә чыккан кыйбла, милләт учагы, балалар өчен сабак, шал тарихлы кала, яшь йөрәкләр, алтын балык, еллар юллар, иртәнге хәерле иртә Чаллы. Рус тапшыруларынан откровенный диалог, оперативная сводка, ток-шоу «Ты не один», «Будь здоров», «Доброе утро, Челны», «Честь имею», алар барысы да халыкара, бөтен Россия, республика күләм бәйгеләрдә бөек үрләр яулаган тапшырулар. Журналистлары Татарстан Республикасы журналистлары берлеге әгъзалары. Тематик тапшырулар журналистлары Гөлсирә Султанова, Мирхади Разов, Римма Әхмәтова, Илсия Валиуллина, Резида Ганиева, Лилия Әхмәтова, Любовь Герасимова һәр тапшыруны күңелләре аша уздырып тамашачыга кызыклы да, файдалы да тапшырулар әзерләргә тырышты. Максатлары Чаллы шәһәре икътисадын, төзелешен, аның лаеклы эшчеләрен халыкка таныту. Журналистның төп сыйфаты ул эзләнү, татар журналистына инде икеләтә тырышырга, эзләнергә туры килә. Шуңа күрә без бүгенге көндә дә нинди генә вәзгыять нинди генә булмасын, без үзебезнең телебезне, үзебезнең мәдәниятыбызны, үзебезнең традицияларыбызны саклап калу һәм аларны менә халыкка җиткерү өчен бөтен тырышлыгыбызны куябыз. Үзебезнең шәһәргә мәхәббәт, үзебезнең шәһәрнең тарихы белән кызыксыну уяту өчен бер сәхифә ачарга уйлыйбыз. Ул бер экспонатның тарихы, бер экспонат күргәзмәсе дип аталачак. Я работаю в программе «Будь здоров» с 2007 года и без лишней скромности считаю этот проект своим детищем, которое мы с любовью растим всей нашей дружной творческой семьей, единой командой, в которой и мои соведущие, замечательные врачи, и моя коллега Лисан Габдрашитова, которая всегда находит самые свежие новости медицины. Это и операторы, и монтажеры, и, конечно, вы, наши дорогие телезрители. Күпчелек тапшырулар әле бүген дә актуальлеген югалтмый. Мәсәлән, Чаллы телевидениесе туган көн уңаеннан эфирда шал тарихлы кала, алтын балык, алтын мирас тапшырулары кабатлап күрсәтелә башлады. Эфирда рус телендә яңа тапшырулар эшләнде. Чаллы телевидениесе алга таба да тамашачыларын яңа тапшырулар белән куандырыр дигән теләктә калабыз. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шушы инде турнирда һәрбер укучы үзен кечкенә генә генерал итеп хис итә. Укучылар гына түгел, укытучылар да. Шахмат шашка клубында алар яшьләр боны турнирында көч сынашты. Татарча язышасың, татарча, урысча, хәлләрем ничек, иртәгә туда пойдёшмы? Яшьләр социаль челтәрләрдә татар телендә аралаша беләме? Татар яшьләр форумында бу сорауга җавап эзләделәр. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Эссон дарит деньги на карту. Покупайте товары в Эссон со специальным значком «Экстра бонус» и получайте дополнительные бонусы на карту «Моя семья». Например, пресервы сельдь, филе в масле, 800 граммов, 238 рублей. И получите 23 экстра бонуса. Один бонус равен 1 рублю. Оплачивайте покупки бонусами до 100%. Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз.
Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сіз туры эфирда яңалыклар тапшырын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Башкалада ел хәйриячесе бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Әлеге чара 2007 елдан бирле үтә. Бу вакыт эчендә хәйриячеләрдән 23 миллиард сумнан артык акча җыелды. Быел исә бәйгегә 213 гариза тапшырылган иде. Аларның 70-е төрле номинацияларда җиңү яулады. Ел хәйриячесе исеменә дәгъва кылучылар арасында кешегә ярдәм кулы сузу, хайваннарны яклау, гаиләгә ярдәм, ятим бала алып тәрбияләү, экологияны саклау, зират, мәчет һәм храмнар торгызу белән бәйле проектлар тәкъдим итүчеләр булды. Чаллыда яшәүче Мансур Махмутов исә жюрины бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан 70 сәгать буе бушлай фотосессия оештыру белән шаккаттырган. Ятим балаларны или чирле балаларны күргәс, мин плотно занялся, моның белән уже заниматься начал, материально помогать, как бы былай алар белән общаться и, ну, у сферага кереп киттем, мир благотворительности там меня. Татарстанда игелекләр кылу атнасы башлана. Аның беренче көне иртәгә, ягъни 16 апрельдә булачак. Бу көнне Боровецкий бульварында көндезге сәгать 2дә бәйрәм оештырыла. Ул энтузиастлар бульварында һәм Нуры яшьләр үзәгендә дәвам итәчәк. Бер атна эчендә сәламәтлек, дуслык, яхшы кино, донорлык, яхшы эшләр һәм җир көннәре дип аталучы чаралар узачак. Игелек атнасы Георгий тасмасы акциясе белән төгәлләнер дип көтелә. Чараларның тулы исемлеге белән сез Чаллы ТВ каналының ВКонтакте социаль челтәрендәге төркемендә таныша аласыз. Акыллылар һәм зирәкләр уены. Бүген шахмат-шашка клубында яшьләр буыны дип исемләнгән турнир үтте. Анда мәктәп укытучылары укучылар белән бергәләп катнашты. 23-нче мәктәп укучысы Карина Шакировага турнирны шактый тәҗрибәле көндәше белән башларга туры килде. Кыз әле 1-нче класста гына укый. Шулай булса да шахмат белән бик теләп шөгыльләнә. Бабасы да биргә шахмат-шашка клубына йөргән булган. Я по времени проиграла. Я буду учить. Мин оттырдым, алга таба игътибарлырак булачакмын, фигураларны сакларга тырышырга кирәк икән. Шул ук вакытта көндәшемнең ничек уйнавын да карарга кирәк. Шахмат-шашка клубында яшьләр буыны турниры ел сайын оештырыла. Бу юлы биредә 30 мәктәптән укучылар һәм укытучылар 60 кеше катнаша. Балалар өчен турнирларның һәрберсе осталык баскычына бер адым булып тора. Башта тирәтә, аннары мәктәптән кружокка бардым мин. Беренче класстан инде. Надо много думать. Одна ошибка может испортить весь исход партии. Уже с 1 класса я начала играть в шахматы. Укытучылар төрле фән мөгаллимнәре, алар математикада, тарихта, рус телендә укыты. Тик бүген аларның барысында шахматка мәхәббәт берләштерде. Шахмат уйнарга яратам мин булай, профессионал булмасам да әти белән өйрәнгән, шуңа бик кызыклы, шуңа үземнең күңелгә рәхәт алырга дип килдем инде күбесенчә. Тормышка өйрәтә дисәң дә булганда, ашыкмыйча уйлап, төпле уйлап яшәргә өйрәтә инде ул. Җиңел генә карамаска бөтен әйбергә һәм хәтерне дә яхшыртырга менә дигән чара бөтен кешегә тәкъдим итәм шахмат уйнарга. Турнир 5 турдан тора, уен өчен 10 минут вакыт бирелә. Быел ярыш бөек җиңүнең 71 еллыгын каршы алып оештырылды. Шушы инде турнирда һәрбер укучы үзен ник кечкенә генә генерал итеп хис итә. Һәм инде әлбәттә ул җиңә дә алай, җиңелә дә алай. Һәм инде укытучылар өчен ул бер-берсе белән аралашу. Инде монда 35 яшькә кадәр укытучылар, яшь укытучылар инде бер-берсе белән аралашалар. Әлбәттә турнирда катнашалар, сөйләшәләр. Шуңа күрә шушы ике буынны без җыярга тырыштык. Инде шушы турнирны инде ел сайын инде оештырырга тырышабыз. Җиңүчеләргә бүләкләр, мактау кәгазьләре әзерләнгән. Яшьләр буынын 2нче елга инде осталар турниры буларак та үткәрергә җыеналар. Лисенханов, Алексей Иванов, яңалыклар. Бөек Тукайның 130 еллыгы уңаеннан матур кичәләр дәвам итә. Техник иҗат үзәгендә оештырылган сөйкемле Шүрәле бәйгесе аларның берсе. Дөрес күргәзмәдә бу герой гына түгел, бирдә шагыйрьнең башка бик күп танылган әсәрләре буенча ясалган кул эшләре дә урын алган. Аларның барысында мәктәп укучылары, ата-аналары һәм укытучылары белән бергәләп әзерләгән. Барлыгы 250. Алар арасыннан иң осталарын республика бәйгесенә җибәреләчәк. Оештыручылар сүзләренә караганда катнашучыларның осталыгы да, фантазияләре дә елдан-ел артканнан арта бара.
ребята каждый год уже начинают. Алдагы елларда балалар нигездә тукыма, агач кулланса, хәзер аларның эшләрендә ни генә файдаланылмаган. Күп кенә экспонатлар иске чыгарып ташларга әзерләнгән материаллардан. Һәм нәтиҗәсе искитмәле, бик матур килеп чыккан. Социаль челтәрләрдә татар телендә аралашу кирәкме? Әлбәттә дип җавап бирә Татар яшьләре форумында катнашкан егет-кызлар. Зур чара Нур яшьләр үзәгендә үтте. Анда Чаллы студентлары, язучы мөгаллимнәр һәм Казан кунаклары катнашты. У нас дома суп. Рот будем открывать. Аш инде авыз ачабыз. Шуңа күрә кирәк миңа кош теле. Язык птички есть? У нас только птичье молоко. Рус татарны аңламый көн күрештә була торган гадәти хәл. Педагогика университетының КВН төркеме кызлары саф татар телендә сөйләшү яклы. Тормышта да, социаль челтәрләрдә дә. Әмма еш кына киресе күзәтелә. Татарча язышасың, әмма татарча, урысча хәлләрең ничек? Иртәгә туда пойдёшмы? Астагфирулла, ничек хәлләр? Как дела тоже? Нинди кушабыз инде? Кем белән аралашуга карап. Мәсәлән, туганнар белән аралашканда әлбәттә татарча сөйләшәм инде. Дус кызлар белән сөйләшкәндә русча да булгалы инде. Мин барыбер үземнең телемә тугры булып калам, һәм һәрвакыт татарча сөйләшәм. Бирегә нәкъ менә шундый милли җанлы актив егет-кызлар җыелды. Яшьләр алдында дөнья күләм татар яшьләре форумы вәкилләре чыгыш ясый. Алар интернет челтәре мәйданында халык арасында төрле форум акциялары оештыра. Мин татарча сөйләшәм, Җадид Фест, Татарда зур иң популярлары. Яшьләр күбрәк интернетта аралаша, алар өчен социаль челтәрләрдә кызыклы һәм файдалы мөхит булдыру кирәк ди форум вәкилләре. Хәзер урамда да бәлки сине сөйләшү мөһим түгелдер татар телендә. Интернет челтәрендә сөйләш, чөнки минем 20 сәгать көненә кулымда смартфон. Мәсәлән, хәзер видеоблоглар бик популяр. Шуңа күрә мин татар видеоблогына кирип утырыр идем, сыйфатлы, әлбәттә сыйфатлы булса. Татар баласы ана телендә үзенә кирәкле мәгълүматны интернет челтәрендә таба аламы? Әлеге мәсьәләне форумда 77-нче гимназия укытучысы Рәмзия Зиһаншина күтәреп чыкты. Бу өлкәдә шактый мәгълүмат туплаган ул. Чынлап та безнең интернет челтәребездә бик файдалы мәгълүматны табырга мөмкин. Анда Белем.ру сайтына кирип булса да, татар форумы сайтына кирип булса да, Сәлет форумы сайтына кирип булса да, мен татарча сөйләшәм сайтларына кирип, балалар үзләренә кирәкле мәгълүматны табырга мөмкин. Интернет мөмкинлекләре чиксез, яшьләр аларны дөрес һәм файдага куллансын дигән теләктә кала мөгаллим. Тагын шунсы мөһим. Көн күрештә социаль челтәрләрдә аралашканда яшьләр саф татар телендә аңлашсыннар иде. Татарча сөйләш, син татар кызы. Не получается. Вот опять. Менә шундый хәлләр. Фәридә Сабирҗанова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Теләге булган һәркем рус телен ни дәрәҗәдә белүен сынап карый алачак. Иртәгә 16 апрельдә Россиядә тоталь диктант оештырыла. Шалда ул көндезге сәгать 3-тә КФУ филиалының инженеринг үзәгендә үтәчәк. Диктант язу өчен totaldik.ru сайтында теркәлергә кирәк. Сынауга килгәндә үзең белән паспорт булу мөһим дип искәртә белгечләр. Диктант өчен билгене рәсми сайтта карарга мөмкин булачак. 23 апрельдә республикада татар теленнән дә бердәм диктант оештырыла. Ул Казан дәүләт медицина университеты башлангычы белән уздырыла. Диктант Акчәчәкләр романынан үзек язачак. Телевизор караучыларны диктантлар язарга белем дәрәҗәләрен сынап карарга чакырып калабыз. Анда әзерлек өчен әле күпмедер вакыт бар. Уңышлар сезгә. Студияда Ләйсән Ханова эшләде. Алда безне ял көннәре көтә. Алар уңышлы һәм файдалы үтсен дигән теләктә сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз.